ат булыр өчен тәүләп таза булырга кирәк. Ул нимәгә уйлый беләңме әле? Юк. Теге дүрт егет менән нимә бу колдан ул бугырлану бул агай ди. Давай-ка мин нимәгә әйтеп кызыккана килделәр. Теге арты менән турайны бит бая. Тешләшә. Арты менән. Хәзер ул кире сыкты беләккә кызыккана, интерес. Башкорт халкы аттар янына килгәндә күстәнәс менән, кишер менән килеп берәнегез. Башкорт аты бөтенләй бер аттар менән дә тугандаш булмаган айрым ат тукымы, айрым йылкы тукымы. Ул кырагай тарпандардың дәвамы. Семетилгән урындарым җитәрлек. Аттың күзе ерак күрмәй. Аттың күзе 15 метрдан 10 метрдан ары күрмәй. Принципе. Көндүз дә шулай. Ул еракка карап торырга может, ул колагы менән генә шулай бөтәһен дә шәйләй. Катгый әйтеп әйтә алам халкыма. Өйрәтелмәгән йылкы малына ат дип атамагыз. Ул башкорт йылкыһы гына. Ну-ка, характерыңды мотор яктан күрһәт. Мына кара, һин киләһең, мине күреп төшер кинога. Хәзерме тавыш бирәләр. Киләбез, шулай аттар янына киләбез. Башкорт аттары турасында, бөтәһе шунда 5 башкорт аты тора. Ана. Егеттәр, мына хан Батый, әле аңа кул тимәгән. Әле практически кеше кулы тимәгән. Әкияттәге күк. Кеше кулы теймәгән, егет кулы теймәгән, ялын койрыгын тара алмаган. Мына һиңа бер йылкы тора, был ат түгел. Башкорт йылкыһы тора. Мына уңа мин киләм. Хан Батый, киләле монда. Хан Батый, кил. Давай, танышайык. Әйдә, кил. Нормально. Әйдә, кил. Кил, давай. Әйдә, кил. Ялыңды тарайык. Ну, оялдың инде. Кил, әйдә. Кил, атла. Беләккә атла. Кил. Мына ул шулай. Хан Батый. Исеме Хан Батый. Мына ялан тарырга кирәк. Ялан тарыр өчен кеше кирәк тоже. Кеше теләһәнендә кеше түгел. Ул атка менә торган кеше үзе ялан тарарга тиеш. Ат аны аңларга тиеш. Ат аны кабул итәргә тиеш. Ошай дип кулын Хәтип халганда, ошай сирканырга тиеш түгел. Мына ул сиркана, хөртен куйырга маташа, хәзер артын бора, тивәм, куркыта ул. Әлбәттә мин куркам. Миңа хәзер яшь егет түгел. Мин яшь егет түгел, мин куркам. Әлбәттә куркам. Ләкин ат менән аралашырга кирәк. Ат менән тегеләй дә, былай да общаться итәргә кирәк, аралашырга кирәк. Халкыбызның аралаша торган составы кирәк, егеттәре кирәк, ир егеттәр кирәк. Мына улар хәзер эселәй ябыга башлайлар, тик торып. Хәзер инде марттан бирле улар шунда бикле торып арыйлар. Өстәренә севен кунган, тазарга, таратырга кирәк. Кеше хәлендә мына артын куя, мына ул миннән аңлаһала, уның әле аңлагаһы килмәй. Шуның өчен ул характерын күрәтеп артын куя. Менә артын йөргәндә лә куркмаенча йөренем дип әйтергә кирәк ат янында. Ул минең куркмаганды белеп, яйлап өйрәнергә тиеш. Бүтән кешеләрне лә шунда ылыктырып, кулды халып, тазартып, менә шулай. Ул аңлай, ул яйлап өйрәнә. Улар ипкә килә. Башкорт атының характеры уникальный, ыңгай характерлы, добронравный дигән термин менән атала башкортларның пародаһы. Беренче номерда аның характеристикаһында алдаксы түгел, хитрый түгел, злонамеренный түгел, добронравный. Ул тора добронравный. Ләкин ул әдгенә шикленеп, сирканып китәлә, артын куя. Ләкин уны юнәтергә күп тә вакыт кирәкмәй, аралашырга кирәк. Ана шулай, ана артын куя. Ул шикленә, шуның өчен реакцияны белеп булмай. Ул нитә, әле өйрәтелмәгән. Аркаһына әйәр һалынмаган. Менә һеҙҙең күҙ алдығыҙҙа әҙерәк өлгөрҙөм. Бәлки, улай ҡасырға кәрәкмәгәндер ҙә, мин әле белмәйем. Аны белгестәр ауыл хужалығында эшләгән, аграр университет бөткән белгестәр бәлки әйтерҙәр. Ләкин башҡорт йылҡыһы ошолайтып ҡына ҡатып ҡалырға тейеш түгел. Ул иткә генә һәм ҡымыҙға гына файҙаланырға тейеш түгел. Ул бөгөнгө көндә 2000-дә
То есть 210 жыл элек 1812-14 жылдарда Ватан соғышын өтеп Парижға бүгінгі күнде 210 жылы барып кеткен екен 1814 жылда. Демек ол ат болған, хәрби ат болған, боевой ат болған. Демек, ат етіп күрәтерге керек, әр халарға керек, югән қойырға керек. Недауыздық менен генә, нұқта менен генә аны тотар өсін генә ұсатып, башын асқа елеріп тұруға керекмей. Ақболат ипподромы етәкселігі аңлап 5 ат хатып алды. Бұл аттар қазір Башқұрт халқының тоқымшылық аттарының фондында тұра, есебінде тұра, йылқы болып тұра. Тоқымды өстіру үшін жылқы айғыры керек. Мәдениетті һәм тарихи реконструкцияларды, байрамдарды эшләр өчен яхшы өйрәтелгән аттар керек. Менә ошо һүзләрне дөрес аңларга керек. Йылқы кимәлендәгенә хаклау, тоту башкорт йылқыһына сикләнеп калырга ярамай. Бүген туризм үсәргә тиеш. Бүген яшьләрне, халыкты атка мендереп өйрәтергә кирәк. Хәрби тарихи реконструкциялар, тарихи республиканың ситтә булган данлы яландарда уларны күрәтеп торырга кирәк. Менә буга тиклем без 2012 елларда һәм былтыргы элекке елгы 3 елларда һәм Бородино яландарында, Липецк өлкәләрендә мин ошо аттарды йөреттем. Башкорт аттарын, йылкыларын ат итеп, менеп кавалерия булып 1812 елга кавалерия булып 1941-45 елларда кавалерия булып, менә уның хәзер интересе арта. Менә эргәлә торгас, ул курыкмай. Янында торгас, ул кызыкканы арта. Менә аттарды шулай түзеп, янында торып, вакыт әрәм итеп. Ул әрәм иткән вакытта әрәм итеп түгел, максатлы рәвештә шулай кешеләр кирәк. Без көтәбез. Ипподром өметләнеп көтәбез. Һәм без максатыбызга ирешәсәк без. Башкорт аты байрамына өсөн башкорт аттарын чыгарасак без. Таралмаган, койрыгына таралмаган, ялына таралмаган, шорта киеп, кроссовка киеп чыгару ул парад эшләүдә аңлатмай. Парад эшләр өчен количество хан ягынан куырга кирәкмәй. Парад эшләр өчен сифат кирәк. Шулаймы? Хан Батый. Үзем күреп касып кутылдым. Әгәр шунда мин касмаган ул миңа тибер ине. Вот, хушлашып, кул килмәле. Менә кулымда яланы. Азактан рәхмәт тине. Менә хәзер хром. Бай Хабиб. Менә Хабиб. Хабиб. Кел Хабиб. Киләле Хабиб. Кил, әйдә. Кил. Танышайык. Без бит күптән таныш. Сәламләшәйек кистән. Менә шулай. Менә шулай. Молодец. Хабиб. İhtiyar itip, matur itip ama ihtiyar düşse, kişilerse, adamsa, yigitlerse, güçlü, ruhlu. Ol kıyıv kişilerde yarata. Umuman yılkılar, at bulur için tevle kıyıv kişilerde yarata. Kungile ben ana umuru balamtı. Kızık kınıv bildiret. Lakin onlar usal edip düşlemeyi. Onlar üzünse at bulup yaratıp düşley. Selam dey. Lakin ko'ngilga bag'irga borib, ho'yakka borib etala, tiri o'yilib ketala. Ana, dey. Arınım dey, avudun asa. Arınım men tik turib dey. Yürütügüz meni dey. Ana ol nişetlemeli menga, qamasa olamalı menga. Men arınım bulaydı, başım qatты dey ana. Lakin ana şu vaqtda oğa yaxshi iqtibor kerak. Massaj. Олардың мускулдары тире астында һәр вакыт кешенең кулын тою керек. Олар бер-берине кеше булмаса бит табында аркаларын, бүтән йөрдәрен тишләшеп яшәйләр. Шуның өчен халыкта бер мәкаль бар. Ирактагы кешнәшәти, якындагы тишләшәти. Менә безнең якында торган дустар кайсыкта үзебез менән тишләшә. Ирактагы без әле аралашып та бетмәгән кешеләр аңлап сәламләй, кешнәшә, дуслаша. Шуның өчен башкорт халкының бер яхшы мәкале ана шул. Якындагы тишләшә,
Ярақтағы кішнәшә. Әйдәгез, бөтәбезгә барыбер якын булып яшәйек, ләкин тешләшмәенсә яшәйек. Һәм йылқыларыбыздан аттар яһайык. Мынасында ана массаж килде кулына. Ул ни китә алмай, ни килә алмай. Ул хәзер мына кешегә авырткан, һыдлаган ерләренә массаж күк, мына башын аскаеп китте, мускулы төште. Мин шуны аңлай башланым. Мин әле бер китапта специально мускулатура буенча, ат буенча укып өлгермәнем әле. Мин зоотехника факультетын бетмәдем. Мин художество графика факультетын беткән, кавалерис курсы менән яшәгән. Вакытында бәләкәй сакта кеше. Улар үлгәннәр 73 елларда. Һәм мин 9 яшьтән бүтән кавалеристларны күрмәнем. Бөек Ватан һугышынан кайткан кешеләрне. Һоңгы кавалерист минең өчен 73 елда һәлак вафат булды. Ул Сафа Рахимбулов, минең кавалерист күршем. Менә мәсәлән, аттың оң аягын тотыр өчен, ошолай итеп арт менән торып, ошолай ипләп кенә, ана аягыңды бирәле, ана шулай, опа, әле өйрәнмәгән, мине тешләйм ди. Ләкин бирде аягын, шулай аягын күтәрергә кирәк. Ана без хәзер ошо аттарды бер атнасында атта аякларын күтәрергә өйрәтергә тиеш, атты яратырга кирәк. Ярату ул теге мин шоколад яраткан кебек яратырга тиеш түгел без. Кемдер шулай уйлай. Мин торт яратам ди, мин гиләк яратам ди, мин шоколад яратам ди. Шунан шулай китә. Шуның өчен шунда киләм ди. Юк, без атты икенче төрле яратабыз. Без аны тәрбияләп яратырга тиешбез. Ярату хүзендә бөтенләй тәрән мәгънәләр ята. Ат ярату. Русча ул заведение, заводить. Юктан бар итү, йылкынан ат итү, өйрәтү, характер бирү, яңа һөнәрләр бирү, уны куркмаска өйрәтү, уны шикләнмәскә өйрәтү, уны кыю итү. Уны кул менән кагылып кына яратып була. Уны өйрәнә башлай. Мәсәлән, менә хәзер менә шунда бер нәмә бар, булырга тиеш бирим. Бармы, юкмы? Менә Хабиб. Шәкәр ме? Юк, Хабиб ул. Хәзер не ул, Хабиб ул. Шулай, ана. Ул Хан Батыйдан айырмалар өстә, әз генә тагыла творческий ат ул. Хәзер рәткә кирип китә. Шулай. Ана шулай. Без аны менә янәштыра алабыз, анан кусаклаша алабыз шулай итеп. Ул әзрәк симитеп талырга мөмкин. Шулай. Это ничего. Зато ул әле артын куймай. Молодец, Хабиб. Молодец. Эх, да көчле кеше кирәк. Миннән авыррак көчле кеше кирәк. Көчле егетләр кирәк. Шулаймы, Хабиб? Молодец. Менә хәзер инде Хром, менә был әйбәт егет. Был кулга ияләште, егетләр аны менделәр, мин эйәр алдым, юган килердем ага үзем. Икенче рәттә. Ана теге иң башта торган әле беренче булыр. Менә ләкин был матур егет. Исеме Хром. Әле. Ул менә шулай итеп бик юк-барга тешләшеп бармай ул. Ләкин назда ул яхшыны аңлай. Һәр кеше кебек уның да характеры шулай. Шулаймы? Был олпат, матур, интеллигенция. Интеллигент егет был. Менә шулай. Күрәң, уже доверие ана. Вот. Ә мин бит аны оның менән бергә үсмәгәнем. Ләкин ул шулай. Уны көндә шатып кул тидереп тала торыр. Шулаймы? Менә.
Biz ana Qurayqala öğrenip uzaklamay, biyibizde uzaklamay. Ana bu jigit менен любой өнерге öğrenirge bola. Уже mana yigitler kerek, выезка kerek, выезка. Ana tege yigit şatırlay, күннәшип tızına, oğa ihtibar etişmey, çünkü massaj etişmey. Mana bu уже аңланы һәм үзенә ризалык бирә мен кагылуга. Мен үземчә йөрәгем менән аңлайм инде. Белгечләр үзләренчә эшләйләр. Ләкин техника безопасности хаклап, бөтен әйбергә өйрәтеп була. Атка әлбәттә күбрәк ана шулай кирәк хулак аяктан килеп бергәнгә кирәк шайтып, уң як кул менән кочаклап шулайтып, улар шулай өйрәтергә кирәк. Чөнки кавалерист бит без, кавалерист халык, шул якта кылыс һәм ул мешетләргә тиеш түгел. Менә шуның нигенә, менә ул ана һарай, нормально, зато авсал тишләмәй, ул иркәлә ирене менән ана. Йомшак ирендәре менән тозлы тән тиреһен усты ялай. Тәмләп карай. Ләкин анда бер асыл юк. Менә шулай. Ана куркырга мөмкин түгел. Менә бу хазар, әле яңарак өйрәнеп килә кулга. Ул вообще капризин. Аның усал, көчле егетләргә якын килә алмый. Хәзер инде. Ул шайтаны менә күрәһең. Әлеге күк танып тора. Менә ул бөтен Мен сені аңлайым тип тұра. Насылай біздің дұғыз. Қайда шылай. Беш атқала, һәм қазарғала. Уколдар халанған, грипқа қаршы, прививкалар ашыланған. Ұзақламай, понедельниктан, дүйшенбенен. Глистарға қаршы укол қаласақ біз. Матур етіп, үстересақ біз бидаларды. Осындақ аттыра қарап, Хақланмайынса мүмкін түгел. Насылай. Келелі Хазар. Хазар деген есімді мен өзім документіне қарамайынса қошқан енім. Ләкин документі келіп еткес, сынапта есімі Хазар болып сықты. Саппал. Бек қызықлы көрініш болды ол. Кетіргес атты оға қошамат тағырға кәрегіне. Мен Хазар тенем. Һәм ул документта Хазар булып сыккан. Кызык үзенчә күренеш булды. Ул таяк артында бирмәйне. Ләкин ул хәзер нормально. Менә ул калгандары һәм артын бик яшермәй хәзер. Ләкин уйнакларга маташа ышылатып. Ләкин ул неге юк. Уже мен аны этмәйм. Он наоборот еще доверие вызывает. Ана шулай. Все нормально. Тегеләр әле ул мине куркыта, моны куркытмай, чөнки бу җиңел, бу юртак ат булырга тиеш. Спринтер бул, яхшы юртырга тиеш. Менә моның кәүдәһе шулай, конституцияһе шулай. Аны шуклык юк монда. Монда серьезный тора, яшер. Ысын җитди уңыштар монда яшеренгән. Менә әле, конечно, улың кабыргалары хәзер беленә башлана, чөнки хургалар хәрәкәт итешмәй, обмен веществ итешмәй, көндәр эсерә башланы. Буларга хәрәкәт кирәк. Менеп аркаһына ярды халдыра, менә туттыра, артын һикертмәй, баскан сакта шулай. Все нормально, шулаймы, Хазар? Шулай, нормально. Без егетләр киләшә якарак киләле. Шулай, молодец. Шулай тора шунда. Шулай. Груз халакта ул түзә тота аңлай. Нормально, ана шулай. Нормально. Бар. Это. Ул үзенә уже ихтибарды матур итеп тота белә. Зато капризланмай, өйрәнеп китте. Тәүдә якында бермен. Иң азак уколды без аңа халдык. Иң азак тоттык без аны. Ләкин мин горурланам, үземә тынычланам. Аны мин кулга яйлаштырдым. Минең ошо тормышымдагы казанышым. Исеме Хазар булып сонда совпало. Туры келди.
Мына мындай инде тора, тәуге бишәүһенән алда иң беренче кулга ялаштырылган шук мал егет тора мында, исеме Халиф. Халиф. Тәлә мин аны Халис дип уйлагайным. Исеме документта Халиф булып чыкты. Бу С харфы, Ф харфы менән генә. Ләкин уның кызыгы бар. Ул мотор мәтеп симетәлә ала, канаткансы, күгәрткәнсе. Ләкин ничего. Шулаймы, Халиф? Акыллы ул башы мендерде, сразу тыңлай, уның тормышка өйрәнүгә кызыксынуы галамат көчле. Ул бүтән әйбердә алар аттар авызлары менән капшай. Шуның өчен тешләшә дип уйлыйбыз. Алар тешләшмәй. Бүтән дөньяны ирендәре менән нежный, бүтән дөньяны тәмләп карай торган ирендәре менән симетәләр. Шуның касафаты. Ул шәкәр ярата, ана кулдылай ашлай. Халиф, ярар. Давай пока. Халиф Едді егет келген, қонақ келген нетмей тұр. Иркеленмей тұр. Мотор бол. Давай. Ақыллы бол. Давай. Ну-ка, характеріңді мотор жақтан көрсет. Хен ең бірінші бет. Сол 5 егет арасында, 4 егет арасында. Ана, хен ең бірінші қол тұттырды, ең бірінші әйер қалды, тыңлап үйрені, юген алды, ауызлықты қапты, яратты. Тыпырсын мәні, хикіртмәні, типмәні. Солай ма? Нық мақтап, әлі көз тезіріп қоймақ ярар. Кел әлі, тоқтат бар. Аяғынды бер әлі. Ой, мәна солай, бәләктен тешлай ал. Шутник ол. Оң қол менен тұтырға тұрғылайын. Кел, тоқта. Әлі, әшілай. Ат, маладес. Әшілай. Аладес. Олар менен қатғы хүйләшірге керек, җитди булырга керек. Олар үзләренең өстенән мотор итеп кенә итәкләп йөргән агайларды, кешеләрне хуп күрәләр. Слабый кешеләрдә алар хангала хукмайлар, аталарды бәрәләр. Тешләйләр даргаталар. Менә кисә ул саңарсак бармакта капканда ебәрмәй. Шундай да. Шулаймы? Нормально. Туктале. Давай, хлак аяғында тұт аяғалы. Арышлай. Оппа, молодец. Арышлай, үйретеміз. Чөнки біз алға аяқтарды тазартырға тиішіміз әр вақыт. Көздерді тазартып тұрға тиішіп, үркмәске тиішіміз. Арышлай. Ол кеше хемаға реакция береді. Қой әлі менің бүйтімді хепырмалы. Ана, характер көреді. Арынны мен тик тұрыпты. Әлбетте, ер халып сығарға керек. Тағыла егіттер керек. 60 яшілік яудан қайта тепкіне түгіл. 6 яшілік яудан қайта 60 яшілік қаршы алыр деген біт халқы. Шының көк, әдір 17 түгіл үнде. Яра 20 яшілік, 30 яшілік ир егіттер керек. Тепәтемір дүрлік 35 яшілік ир егіттер керек. Бізге енді ней реконструкцияларда біз шундай аттарды үйреттік. Әлбетте, біз үйретілген аттарға міндегінде үйретіп алу процесінде біз. Башқұрт халқына аттар, йылқыларды үйретірге керек. Үйретмейінсе олар ат болмай. Үйретмеген атты йылқы тип ат тип атамағыз. Вапшы. Үйретілмейкен ол йылқы ғына. Мен халыққа хәзір қадғи айтып әйте алам, халқыма. Үйретілмеген йылқы малына ат тип атамағыз. Бұл башқұрт йылқығы ғына. Үйретіп құлған, құл тейдіріп, мотор етіп, культура алғағыз. Ат деп әйтірге емейін право. Халиф, келер мұнда. Мотор, ана солай. Ана, хәзір, ана солай. Солай. Ат бұлыр үшін, аларға кішілердің мәдениетін өзләштірге керек, кішілердің талаптарын өтерге керек. Атла öğrenirge керек, yurttu öğrenirge керек, allurdarga öğrenirge керек, hikiri öğrenirge керек. Harbi paxottarga sığırga керек, turistik marşrutlarga sığırga керек. Mına şulay, mına şulay, ol meni usal teşleme, nabarot, sayara, şu iň kızık at şu. Характери мотораның. Теремек, жизнерадостный. Кәбізі әгәлі мотор.
Аттың көзі ерақ көрмей. Аттың көзі 15 метрдан 10 метрдан ары көрмей. Принципе. Күндіз де солай. Ол ераққа қарап тұрға может, ол құлағы менен генә солай бүтәһендә сәйләй. Аның көзі слабый. Ләкин көзі аның кругозор күп. Құйрығына көрмәһәле, құйрығының бокка тиклем, үзенең кабыргасына тиклем бүтүн жакта күрә. 270 градуста вис күрә, 360 күреп бетмәһәле. Оның көзі шунда бокта тора, күрәңме? Ана. Ал артын күзәтә, кешене күрә, өстенә менеп утырган кешенең бүтүн җирләрен күрә, ботында күрә, кулында күрә, бүтән дә күреп бара. Өстендә йөрткән кешене вис күрә. Ана. Не? Аның күзе сөнке ситтә тора. Ана ошо ерләре менән вис күреп тора, бүтүн ерләре. Артын вис күреп тора. Койрыктарын да күреп тора, хилтәгән ерләрен. Сөнке ат шулай. Ләкин алдындагы бик ярак алысты ул күрмәй. Ләкин ярак алыска алдында колагы менән ана ишетә. Ана аның алдында реакция булырга тиеш. Менә ул мине семеткем килмәй, минең әле семетелгем килмәй, минең әле семетелгән урындарым җитәрлек. Минең әле андай ощущение бик теләмәйм әле. Нормально. Шулай. Шунысы ат менән ул юмор да кирәк, етди дә кирәк, усаллык та кирәк, катылык та кирәк. Ул требовательность ярата. Уга ничек требовательный булаң? Ул шулай тыңлай башлай. Әлеге көндә үз алдына, үзем мәктәп асып, үзем рөхсәт алып, үзем аларга кагылып, без всяких грантов, без всяких зарплат, көне-төне ялгыз ошында алар менән аралашып, үзем яңа фән асып ятам. Яңа гыйлем асып ятам. Шуны һөйләп ятам. Шуны күрәтеп ятам. Мин аны эшләгәнмен. Без инде хәрби тарихи реконструкциялар дөнья гамырлары булып, шул аттарда уже йөригәнбез. Хәзер инде өйрәтеп алырга да кирәк. То есть гел генә өйрәтелгән аттарга менү рәхәт ул. Менә һин попробуй үзең өйрәтеп, үзең шул аттарга менеп, берәүһенә менеп китергә. Вот это тогда олатайларның юлын кабатлау була. Безгә олатайларның юлын кабатларга кирәк. Күп кеше олатайлар бүткән инде, аларны кабатлай алмай кирәкмәй дип уйлыйлар. Компьютер заманы. Да, компьютер заманы. Ләкин компьютерды һүндергәс, барыбер ошо тере заттар менән бергә яшәргә туры киләчәк. Көне-төне. Чөнки улар безне көтеп торалар. Ана матур гына аның нуктаһы бар. Ул үзенә күрә җан биреп тора, портретына туры килеп тора. Ана ул сайра. Әле мин аңа һезнең алдыгызда бер нидә дә шәкәр дә, морковь та каптырмайм. Ләкин артык кирәк тә түгел. Ләкин ул ошо һөйләшүне ул аңлай, үзенчә кабул итә, үзенә фәһем итеп ала иртәгәһе көндәренә. Шулай тешләшмәскә лә өйрәнеп китер, яйлап семетмәскә. Гел генә семетеп яшәп булмый тормышта. Ул аңлай ясаган. Кешеләрдә гел генә семетеп уңышка казанып булмай да инде алай дип кына. Үзеңә әдерәк өйрәнергә кирәк. Шулаймы, Хәлиф? Шулай, нормаль. Улар яшь, 3 яшьлек бүтәһеле. Ошо 5 ат 3 яшьлектәр. 3 яшьлектәр. Менә Хәлифкә генә әле бүген кубуду уйнаманык. Сюрприз. Музыкальный пауза эшләмәне. Музыкальный терапия. Кайда булды ул? Менә ул. Музыкальный терапияны эшләргә кирәк буларга. Чөнки бәлки бейеп тә өйрәнердер. Шулаймы? Туктады. Кел.
Тешләшмәй бер түлке. Тешләшмәй бер. Тешләшмәй бер. Уят була. Кинаға төшәбез бит. Вот молодец. Вот это молодец. Шулай. Қазірік мүшетләгәндер һиңа, а? Шулай. Давай. Һин ирендәрең менән моторын это самалап кыбырлай инде. Алай. Особенно тешләрең менән алган. Яра. Молодец. Мына безнең клубтың эмблемаһы бит инде. Региональный общественная организация военно-исторический клуб Первый Башкирский конный полк Лебеза, Республика Башкортостан. Конный полк, Первый Башкирский конный полк Лебеза. Гафу итегез. Осыраклы рәвештә монда килеп етмәгән. Булар 2 кеше баш йылкы арасынан хайланып кына килеп сыккан, медицинский осмотрлар үткән, конкретно справкалар менән, документлар менән тикшерелгән. Дәүләт фондындагы генофондтар булар. Булар дәүләт аттары. Дәүләт һәм милләт аттары. Национальный государственный фонд дип атала бу. Генофонд. Улар төрле маста, мышасты, рыжый бар, саврасы бар. Бөтәләр. Колаһла аттан колаһла туа, алаһла туа дип әйтәләр. Шуның күп. Хром, молодец ул. Кәрәк икән. Шәтеп карап китәбез, тотып китәбез. Кайыштарын рәтләп, асыкмайдар, һаударын биреп торабыз. Иртән килеп, кич килеп, төш көне килеп карап эш арасында. Һәм ярдәмчылар да, әлбәттә кәрәк. Ярдәмчылар улар теге шәкәр ашатучы, кишер ашатучы ярдәмчылар түгел. Безгә вакытында ошлай тазалыклы хаклашып, бергәләшеп, аттарның характерына өйрәнешеп, шуларга үзләрен ылыктырып, шул үзләрен мендертерлек хәлгә китерерлек дәртле системный кешеләр кирәк. Шунда үзе без парад эшләй алабыз. Чөнки киләһе елда Еңүдең 2 еллык парадына әзме күпме аттарды ласарга бәлки кирәк булыр. Халыктан зависит. Халык, башкорт халкы 2 еллык Еңүдең 9 майга хот 8 атты сыгарайыкмы? Вот, хорау булды. Әмәлә безнең 5 ат бар. Тагыла 3 атты кушып сыгарайыкмы? Халык үзе әйтер. Сыгарайык дия, сыгармайык дия. Шул калыр. Без нәфсиләнмәйбез. Ләкин буларда ничек бар шулай тәрбияләргә кирәк. Кирәк икән уларны генофонд итеп, яхшы бияләргә кушып, яңадан тукымдарын дәвам иттерергә кирәк. Ул хөкүмәт карамагында, дәүләт белгечләр карамагында. Ләкин ат ул йылкы гына түгел. Йылкы һәм ат кына түгел. Йылкы менән ат арасында, ай менән кояш арасында күп айырма бар. Күп кешеләрне айырмай. Йылкы хүзенә ат хүзен кушып хәбәр һөйләй, ат хүзенә йылкы хүзен кушып хәбәр һөйләй, ашаган консерваларына ат исеме кушып ашап утыра, ат ите ашайым дип кешеләрнең хаталанулары күп ул ат тирәһендә. Ләкин ат ул ат, йылкы ул йылкы. Башкорт аты бөтенләй бер аттар менән дә тугандаш булмаган айрым ат тукымы, айрым йылкы тукымы. Ул кырагай тарпандардың дәвамы. Уникальный ат. Мамонттарды күргән кырагай тарпандардың дәвамы ул. Калгандарын бүтәнендә кеше үзе уйлап сыгарган. Башкорт атын кеше уйлап сыгармаган, кеше кулына әйләштергән генә. Һәм аның характеры добронравный, менә ул. Күпме генә аңа Ниттән дә ул менә кызыксынып күрәһеңме, ничек тора? Ул кулымды бит ашамай, ул ярата, теше менән кимермәй, ирене менән ләззәтләнеп нитә. Ана, мин дә касмайым, кыскырмайым, ул авызын дур итеп баса менә. Шатлык бирә күңелгә. Ничек инде шуңа асуланаһың, шул хайванга, шул малга.
Бұл инде хайван сифатынан югарыраак кимелде, ол мал. Балдар мал. Мал деген башкорт халкының йыры бар. Интернеттен эзлеп табыгыз әле мал деген йырды. Бик яхшы йыр. Мөхәббәт, монументаль бер йыр ул. Искитмәле яхшы йыр. Уникальный йыр, мал дип атала. Хром, яра, тыныслан. Давай. Хром, давай. Хәзер. Мен һезгә, һәрберегезгә хәзер матур итеп кишер бирермен. Давай. Хин консалаканис ибирәм, кара ниндәй байлык күрәтә мен һиңа. Хәрби тарихи клубыбыз Любизар беренче башкорт атлы полкының арсеналы, материальный базаһы. Әле тагы беренче 4нче ярыбыз бүлмәлә ята. Тот шулай сифатлы, яхшы әдер тора. Монда ошында куярга можем. 5нче ярыбызда бар казашый, башкорт ярыбызда бар. Бүтәһе бар безнең. Аллаһка шөкер. Халкын да ярдәм иткән ошол ярдәрдә алыр өчен. Бу ярдәрдә 21нче елда халыктан WhatsApp аша ярдәм һорап, карточкага, Сберга халыктан акчасына алганбыз. Башкорт халкы һиңә рәхмәт. Без ошо ярдәм менән хәзер инде 21нче елдан башлап, Липецк өлкәһеннән башлап, Бородино, Мәскәү өлкәләрен байкап чыктык. 4 аттарды йөреттек. Башкорт аттарын республиканың ситтә таныттык. Ошо ярдәм менән. Менә ысын ярдәр, кавалерия ярдәре. Рәхмәттән башка һүзем юк. Югандарыбыз итеш. Артыгынан тыш итеш. Атым бар, юганым юк дип әйтәләр бит. Юк, без ат әйтмәйбез. Атыбыз да бар, ярыбыз да бар, югандарыбыз да итеш. Дәртебез да, рухыбыз да, гайратыбыз да итеш. Безгә хәзер көчле, матур, теләкле, рухлы, атты өйрәтерлек авыр массалы егеттер кирәк. Ир егеттер, яшәрәктер кирәк. Шул. Менә байрамдарга әзерләр өчен кызыл байрак башкорт атлы дивизияның байрагын йөртер өчен аттарды әзерләйбез. Әзерләр өчен уларды шулай өйрәтергә кирәк. Менә хәзер безнең аттар ул спрактан куркмайлар. Чөнки таныштар алар менә, таныш. Менә Халиф куркмай, аны үзе менә күрәм, үзе ул ана үзе яратып тора. Ул куркмай, яшенмәй, өркмәй, касмай. Все нормально. Тиздән улар Хавайлыны мендиреп алып байрак тоттырһалар, олар был кызыл байрактан ыжлап та бермәячәктер. Ана. Все, шулай өйрәтәбез. Кирәк икән кылыстарды, уенчыктарды күрһәтеп, шатырлатып, ялтыратып күрһәтеп, алдарында өйрәтәбез. Шуның өчен аттар техникага ла, тавышка ла, транспортка ла, яндарында йөргән зонтиктарга ла, флагтарга ла, байрам күчтәренә куркырга тиеш түгел, менә шулай. Менә шулай. Нормально. Шулай өйрәнелә. Бында гына түгел, шу яланга сыгып өйрәтелә. Менә әле һезгә условно күрһәттем. Кишер аштан, кишер бит сәкәр аштан инде матурны әйтеп ипләп кенә. Хәтта бер һинең конак килгән хөрмәтенә. Хөрмәтенә. Конак бит инде хәзер. Һин конак килмәгән, күстәнә сап килгәнең бит. Ага килгән, ага. Икенче вакыт белеп килгән. Башкорт халкы аттар янына килгәндә күстәнәс менән, кишер менән килеп берәнегез. Шулай. Дөресен әйткәндә. Менә бу әлбәттә хәлиф өчен бик зәһәр, шәкәрне яратып тешләшеп берәнеп китә. Шуның аңа бер һезнең хөрмәткә бер шәкәр уйнап көлеп, яра. Хәлиф котырмая, шашма, иркәләнмә. Күп булмай. Тәмләй бер күп булмай. Хазарга ул бишетләмәй. Хазарга бездән ашып торып кирәк. Гел öğrenip, motor etip öğrenip gitsin, karakteri yönelsin. Gel, Hazar, ana, apana, malades. Ay, malades. Sadece,
Юган нәресін дұсайтып, оң қолды кереттеп, ұсайтып қосақласып тұру керек бітті. Юган нәресіп, ай. Кел. Давай, бір дар саған келем. Түканды, кел мында кел, мында. Хазар, кел. Ана шылай, молодец. Давай. Яра. Самалап, аккуратно. Олар біздің үшін құстыбайлар хамақ бетінде. Ана, уже. Ана. Тәмді болып қалдылар. Ана, харом енді ол біздің интеллигенция. Это нормально. Кел. Аның мұнан екінші түрлірек, совсем екінші кел мұнда. Әдірек кені. Кел. Давай. Хәдір. Харом. Ох, мұна кел мұнда. Мен мұнда. Кел әлі мұнда. Кел. Ана шылай. Апа. Оп. Молодец. Ана шылай. Кел. Міллақтан қарады. Арқасын høйгді. Молодец. Шылай ол. Ней. Кел әлі мұнда. Аяғынды береміз ме әді? Қара, қарым. Опа, ана шылай. Молодец. Ана шылай. Тыныс. Мұна бұл тыныс характерлі. Хабибка шекер қалмаған. Шекер yok. Екеуіне берер ба? Хабиб, кел әлі мұнда. Желательно аларды асып беруге керек осылай. Çünkü barьер аша екінші түрлі впечатление. Былай отношение менен. Ана шылай. Кел. Это нормально. Другой уже нормально. Уже. Хәлі тәмен біліп қалды. Тағы қарай башлай. Кел. Зато не. Мына бұл аялға аяғы менен әзірек тибешат қорқытайын кешені. Кел әлі. Алға аяғынды беріп тұрады. Кел. Тоқта. Аялға аяғынды береді. Қорқма. Нормально. Кел. Нормально. Мен хині қарайым ғана. Кел. Конечно, холақай аяқты хол қолменен тұтырға керек. Оңа өретір үшін әлі уақыт керек. Әлі гіне мен қайланып тұра алмайым. Ол немекай ойлай, білең ме әлі? Yok. Тіге дүрт егіт менен неме бұқылдану, бұғырлану бұл ағай дей. Давай-ка менті немекай етіп қызық қынауы келділі. Тіге арты менен тұрайын өйтін бая. Тішләші, арты менен. Хәдір ол кері сақты балаққа қызық қынауы. Интерес. Его влечет интерес. Зато хәдір менен көрәң ме? Ничего себе. Нормально. Ол бұлайды бұна көмірділі яқын кетірмейіне мене бұлайды. Артық. Аның сәстәрін, ялдарын тараға керек. Хәдір ана. Ана шылай. Шекер берейкен деп ойлай елесіп кете шылай. Шылай. Нормально. О, бұл. Ләкин мұңа мен ойлайым әлі еще тағыла. Баймақта һәм әбелілді Хайбуллала һәм Ғафурida һәм Зиян Шұрылат һәм башқа ердерде туған күшлі, ғайретлі егіттер керек. Мен әзді көтем егіттер. Жоқ, келерге тейіш. Мен специально сақырға тейішмін. Кел әлі, кел. Оның тәуға азымы оларға тейіш. Кел әлі, кел. Кішіге келерге тейіш. Бұрынғыса, әйді, кел. Келдің мұхин? Кел. Кел әлі банда. Мә. Келді енді. Ярты ады мәселені. Ерінеп күні тұра. Тазартырға керек бізге. Ат болыр үшін тәулеп таза болырға керек. Культура болырға тейіш. Кел әлі. Көп мө сигнал ағын енді хин анашыл айтып. Көп мө сигнал ағын. Артқа. Ертеп. Әлі қытыққа, массажға өренмеген. Ярар. Мұны хөсілай болды. Аңа иқтибар керек. Меніп үйіріге уақыт, жүгіріге уақыт, саптырыға уақыт. Сылай ма? Бұл яғын аласыға бадының мұның. Ол хейс шекленмейінсе. Тігі аттар хымақ ұнақлап саптырышып үрімей кәзәленіп.
Ол бәлекей балалар хымак битинде алар, жигитлер хымак, малайшалайлар хымак, анашылай. Мына ботун, куркпанайса ботун, хыпырабыз, рахатланып. Вот. Шунан мотор итеп жинын кайга аркасын тазартабыз. Ол күндәлек процесс. Эгер халыр алдынанда булай да һәр вакыт шулай булырга тиеш. Кайбер кеше уйлай, киләм дә атка, эгер халам да китәм дә барам дип уйлай. Олай түгел. Эгер астында таза булырга тиеш. Вот. Менә шулай. Менә ал зато менә спокойно. Кызыксынып кына итә. Вот. Киләле. Сәсеңде дә тазартайык сеңде. Менә сәсте тазартырсың. Менә мен хатынымның массажкасын алып килдем. Әйе, ул бүләк итте. Минең аттарына кызыкканлыгын белгәсме? Нормаль. Менә шулай. Ат менә канәгать тора. Шулай булырга тиеш. Һәм таралып торырга тиеш. Минеңчә, харымдың хәзер койрыгын да тота алабыз. Шулай мотор итеп кенә. Койрыгын тотырсың шайтып. Менә тоттык. Хәзер инде тарай алабыз. Үзеңә тотып. Все, осына тикле менә шулай. Ана карап тора, койрыкты ничәтәләр, тарайзар дип тора. Ана нормально. Это нормально, вот это молодец. Менә бу егет менән разведкага барырга була. Вот бүгендән. Все нормально. Эх, бөтенләй шулай хурым хымак, халиф хымак булһалар. Шулай, нормально. Это без зур параттар, мотор параттар эшләй алабыз. Хабиб, киләгәндә, это нормально. Да, бая шәкәр ашаның, хәзер һәр беренә төрлечә приходится. Не специально так, а так. Вот. Шәтеп башлайһың инде, шәтеп тазартып киләле, кил. Нормально. Ошо икәү әҙерәк кенә сиркана тарактардан нидердән. Шәтеп, ләкин өйрәтергә кәрәк инде шәтеп. Эгер халыр өчен аркалар таза булырга тиеш. Эгер халыр өчен аркаһын да по бокам весь түптән тазартырга кәрәк шәтеп. Өйрәтергә кәрәк шуларны. Һәм ул аркаһын да артын да бирергә тиеш шулай. Өйрәтергә. Аяктар ялтырап мотор тазартырга тиеш. Артын койган бала. Киләле, ана куялан итә. Үзе Неужели һин миңа тимергә сабалайһың? Алай булмай да инде. Алай булмай, алай. Алай бит сайырмайбыз. Без 7 кешеләр. 7 аттар, 7, менә шулай. Бутын, ин тазартабыз шайтып. Бер кул менән әүрәтәбез, икенче менән шайтып тазартабыз, тудан кагарга тиеш. Тияктан да, бил яктан да. Кил әле монда, кил, ана шулай. Кил әле, әйдә бил якка сагайга, кил әле. Кил, менә. Bilyan, ateşley bana ateşle aldı. Kil. Reaksiya kerek, kil. Habib. No. Kil. Davay. Hadi. Hile sözleri özgertirge gerek belki. Gel bir güne türlü tuğul, türlüsü. Kil. Davay. Ya, normalne olarak kil. Davay. Nuka. Azrak kil. Oğlum. Şuna bağlamın ikisi. Tuttu. Nukul. Nereme yolay? Ya? Nereme yolay? Нормально, егет был давай. Терпение, культуризмлик керек. Что хин? Эй? Давай. Білақта татартайық. Оң яғыңды. Хватит еркеленіп тұрыға. Давай, назланма. Итті. Шулай. Оларға ихтилар керек. Шулай. Вот, тазартынды. Вот, ял астында тазартайық шөтіп. Давай. Все, вот и все, нормально. Ух, шулай. Қадри едді бұхаң тыңнайлар алар. Нормально. Шулай ма? Кел мында. Кел. Шулай, одатып қал. Мотор етіп. Шулай. Selam, min Galian sind Worte vom Help Johann kanalında
Рәхмәт һеҙгә ҡараған өсөн, зинһар лайк ҡуйығыҙ һәм репост эшләгеҙ. Һәм дә видео астына бер 3 һүҙҙән күберәк бер нимә яҙып ҡалдырығыҙ. Әгәр дә һеҙ каналға аҡсалата ярҙам иткегеҙ килһә, экранда күрәһегеҙ QR код һәм башҡа реквизиттарҙы видео астында табырға була. Һеҙҙең арҡала һеҙҙең ярҙамығыҙ менән генә каналда һаман яңы видеолар сығып тора. Һау булығыҙ, рәхмәт.